Гадәттәгечә бөек татар телендә исәнмесез дип дәшәм сезгә мин Гөлназ Сәфәрова һәм без Шоу-без тапшыруын башлап җибәрербез. Иң беренчеләрдән булып, без барлык ир-атларны 23 нче февраль Ватанны саклаучылар көне белән тәбриклибез. Инде менә хәзер яңалыкларга күчәргә дә була. Закир Шахбан үзенең тормыш иптәше белән 14 ел никах белән яшәгәннән соң, ниһаять мөнәсәбәтләрен законлаштырган. Индиева үзенең туган көнен билгеләп узган. Җырчы Эльмира Нәгыймова ни өчен яңа фотосессия ясаткан? Гүзәлия яулык бәйли башлаган. Сигезенче мартка татар эстрадасы егетләре нинди сюрприз әзерли? Һәм Изге Вәли дискотекасыннан кайнар репортаж. Музыкант Закир Шахбан һәм аның тормыш иптәше Гөлүсә инде 14 ел матур гына яшәп яталар. Аларның кызлары Алисә дә үсеп килә. Ләкин моңа да карамастан, аларның мөнәсәбәтләре рәсмиләштерелмәгән булган икән. Һәм менә ниһаять бу көннәрдә алар ЗАГСка барып, үзләренең мөнәсәбәтләрен законлаштырган. Бактың исә, Закир Шахбанның бу инде өченче тапкыр ЗАГСка баруы, ә Гөлүсә ханымның икенче тапкыр язылышуы икән. Ләкин монысы инде ныклап уйланылган һәм гомерлек теркәлү. Шуңа күрә әлеге гаиләгә без бары тик бәхет телибез. Шушы көннәрдә җырчы Индива үзенең туган көнен билгеләп үтте. Аның барлык дуслары, туганнары һәм йолдызлы кайнанасы да тәбрикләп, бүләкләр тапшырган. Иң зур бүләкләрнең берсе, зур аю булды, дип сөйли Индива. Шул аюның эчендә дә әле җырчы кызны бер сюрприз көткән. Әлбәттә инде ул сюрпризның нәрсә икәнлеген Индива безгә әйтми калдырды. Ләкин социаль челтәрдән килгән тәбрикләү сүзләренә дә ул рәхмәтен әйтеп туя алмый. Нибары 800 котлау укыйсы калды, дип елмая җырчы кыз. Әгәр дә Индиваның елмаюын виртуаль рәвештә генә түгел, ә чынлыкта да күрергә теләсәгез, 21 март көнне Филармониядә узачак Шаян концертка рәхим итегез. Индива сезгә җырлап, биеп һәм елмаеп та күрсәтер. Әлеге проектта юмор осталарының алтын составы буласын да искәртеп үтик. Артистлар арасыннан Мунча ташы, Рәвешләр юмор театры, Раил Садриев, татарча КВН белән беррәттән татар эстрадасының танылган җырчылары да чыгыш ясаячак. Билетларны сез гадәттәгечә филармония кассасыннан, Билети, Кассир, Концерт нокта ру сайтларыннан ала аласыз. Сөю җепләре хыял өметемә үргән, Серләремне беләм, тылсымлы чишмә. Яныма килеп, ала күз яшьләремне түгәм, Җепләре сүтелә, җепләре сүтелә, җепләре сүтелә. Җырчы һәм автор-башкаручы Гүзәлия яулык бәйли башлаган. Моңарчы аның өендә яулыклар өелеп ятса да, ул аларны ничектер кулланмаган. Дөресрәге, бәйли алмаган. Һәм менә хәзер стилистлар белән киңәшләшкәннән соң, сөйләшкәннән соң, Гүзәлия яулык хатын-кызны бик нык бизи дигән фикергә килгән, дип яза Интертат нокта ру сайты. Шунысын да әйтеп китик, Гүзәлиянең тормыш иптәше Слава урыс милләтеннән икән. Ләкин ул Гүзәлиянең яулык бәйләвенә бер дә каршы түгел. Гомумән, алар беренче тапкыр очрашканда Гүзәлия шундук Славага мин татар кызы дип әйткән. Ә Слава аңа ничек җавап биргән дип уйлыйсыз? Лә илаһа иллаллаһу Мөхәммәде Расулуллаһу дигәч, Гүзәлия, әлбәттә инде, бу егеткә шундук гашыйк булган. Яшь әни, автор-башкаручы Эльмира Нәгыймова әле күптән түгел генә фотосессия ясатты. Хәзер барлык интернет челтәре аның яңа фотосурәтләре белән тулды. Ни өчен диярсез? 25 нче мартта Филармония концертлар залында Руслан Кәриметдинов белән Эльмира Нәгыймова үзләренең беренче сольный концертларын куячаклар. Һәм менә нәкъ шушы концертка диеп әзерләнүче афишаларда, билетларда сез Эльмираның яңа фотосурәтләрен күрә алачаксыз. Эльмира да, Руслан да икесе дә бик борчыла, каушыйлар һәм әзерләнәләр. Ә без әйдәгез аларга каушарга ирек бирмик. Уңышлар телик һәм концертларына чәчәк бәйләмнәре тотып килик. Син күңелем сандыгында минем алтын бөртегем, бәхет нурлары тарала, бер сирпесәң керфегем, бәхет нурлары тарала, бер сирпесәң керфегем. Бу атнада 24 23 февраль булса, киләсе атнага безне тагы да зуррак бәйрәм. Халыкара хатын-кызлар көне 8 март көтә. Ир-атлар, сезнең өчен уникаль мөмкинлек. Әгәр дә хатын-кызларыгызны чын мәгънәсендә сөендерергә теләсәгез, 4 март көнне филармониядә узачак Егетләр солянкасына билет алып бирегез. Чын мәгънәсендә көчле концерт булачак. Бу концертның үзенчәлеге шунда, биредә бары тик җырчы ир-атлар гына чыгыш ясаячак. Ришат Фазлыйәхмәтов, Илдар Әхмәтов, Илназ Гарипов, Мурат Гайсин, Илшат Хәмәдиев, Илдар Хәкимов, Рафаэль Латыпов һәм башкалар. Шуңа күрә ир-атлар берүк соңга кала күрмәгез. Чабыгыз тизрәк филармониягә билетлар артыннан. Шоу-біз тапшыруын алга таба дәвам итеп, чираттагы яңалыкны Мәскәүдә һәм Мәскәү тирәсендә яшәүче милләттәшләребез өчен җиткерәбез. Тиздән 11 апрель көнне без барлык татар эстрадасының иң яхшы җырчыларын җыеп, сезгә киләчәкбез. Инде белүебезчә, быел Казанда Татар җыры фестиваленең 15 еллык юбилее узды. Ә Мәскәүдә 5 еллык юбилеен билгеләп узачакбыз. Кремль дәүләт сарае 11 апрель бөтен татар эстрадасы бер сәхнәдә булачак. Мәскәүдә күрешербез. Ә хәзер әзрәк кенә сәхнә арты тормышы. Җырчы Илгәрәй үбешергә өйрәтә. Мәликә кемгә мәхәббәтен аңлата һәм Ранил Нуриевның стильле шарфлары. Боларның барысын да без хәзер Изге Вәли дискотекасының кайнар репортажыннан күрә алырбыз. Карыйбыз. Хәзерге вакытта Казан шәһәрендә бик күп татар дискотекалары уза. Ләкин иң масштаблылары һәм зурлап уза торганнары бары тик ике генә. Беренчесе музыкаль десант булса, икенчесе Изге Вәли дискотекасы. Февраль гашыйклар көне һәм бүген без Изге Вәли дискотекасында. Иң масштаблы дискотекаларның берсе диюне без әлбәттә раслый алабыз. Менә күреп торабыз, бүген дискотекада катнашачак һәм инде катнашкан җырчылар исемлеге эленеп тора. Һәм әйдәгез санын карыйк. Менә 39 җырчы уйлап карагыз, җәмәгать. Кайбер дискотекаларда бер, ике яисә, ну, күп дигәндә бер 5 йолдыз чыгыш ясый. Ә менә монда 39 йолдыз бер сәхнәдә. Бу бары тик Изге Вәли дискотекасында гына булырга мөмкин. Ну, барысын да санап торсак, бик күп бик вакыт кирәк. Үзегез күрәсез, бик күп йолдызлар. Хәзер сәхнәгә чыгачак җырчыларның берсе ул Ранил Нуриев. Күренеп торасыз, һәрвакыттагыча бик стильле киенгән, нидер бию хәрәкәтләре репетицияләп торадыр. Ранил, сәлам. Сәлам, Гөлназ. Син әзерләнәсең, әйме? Әйе, әзерләнәм. Ренат Рахматуллин җырлаганны биеп торадыр мин, чын дөресен әйткәндә. Ранил, син ничәнче тапкыр шушы Изге Вәли дискотекасында катнашасың? Бер өченчедер, дүртенче микән, бел әйтә алмыйм. Мин шундый еш катнашам мондый чараларда, Барс Медиа уздыра торган. Шуңа күрә мин гел санап бармыйм, чөнки алар бик күп. Синең образларың да бик күп. Бүген син кем образында? Бераз восточныйрак, көн восточныйрак стильдә, чөнки җырым шундый стильдәрәк. Шуңа күрә менә шушындый образ сайлап алдык стилистым Лилия белән. Ну, Ранил, миңа бик ошый бу ике төсле шундый шарф эленеп куелган, име? Күкрәк ачык, монда ниндидер талисманмы бу? Әйе. Күз тиюдән саклар өчен. Әйе. Ранил, әйдә төрле яклап күрсәт әле модель кебек безнең тамашачыларга алар син төрле яклап күрсәтер. Ну юк, без синең киемеңне күрсәтәбез бит. Ранил, син кемгә мәхәббәт аңлатасың? Бүген бит гашыйклар көне. Экранга карап. Мине яратучы барлык кызларга, мин яраткан барлык кызларга һәм инде ул кеше үзе белә кемгә әйтәсе икән. Ринат Рахматуллин сәхнәдә менә әле генә йөгереп керде, чәчәкләрен. Ринат, микрофонны тапшыр, сәлам. Чәчәгең тапшырма. Сиңа. Кем бүләк итте, рәхмәт. Кыз. Ну ничек, кызыл пиджакка кызыл чәчәк булган бу. Ничек анда халык, ничек тамаша? Халык супер. Вообще бөтенесе бәйрәмчә. Шундый заряженныйлар. Менә. Син тагы да дәртләндереп кердең инде. Ну, бераз кыздырып алдым инде. Тукта, яңгыр инде ничә ел рәттән хит булып тора ул әле дә сикерә-сикерә бии. 96 елда язылган җыр инде 10 елда, 2010 елда дөньяга чыкты. Шуннан бирле туймыйлар шул җырда. Мәхәббәттән туймаган кебек. Да. Бүген бит гашыйклар көне, имеш, шуңа күрә син камерага карап кемгә мәхәббәт аңлата аласың? Гомумән, мәхәббәт турында бер дүрт юллык шигырь сөйләп алсаң да ярый. Ну, шигырь сөйләмим инде барлык менә яшьләргә, олыларга, урта яшьтәге кешеләргә әйтәсем килә. Бер-берсен яратып, бер-берсен сөеп, бер-берсен хөрмәтләп, бер-берсен бер-берсен саклап, матур тормышта яшәүләрен телим. Яратып, яратылып яшәсеннәр. Ничек сиңа гомумән гашыйклар бәйрәме, гашыйклар көне? Син үзең гаиләңдә бу бәйрәмне билгеләп үтәсең? Ну, кечкенә генә сюрпризлар ясыйбыз, әлбәттә, бер-беребезгә. Чөнки инде һаман саен мәхәббәтне аңлату ул беркайчан да артык булмый. Аннан хисләр яңарып кына тора, ничектер мәхәббәт артып кына тора. Шуның өчен һәрвакыт бер-берегезне котларга, яратам дип әйтергә жәлләмәгез телегезне. Ә сиңа ничек итеп оригиналь рәвештә мәхәббәт аңлатканнары булды? Гомумән, иреңне дип әйтмим, гомумән менә, гомумән әгәр дә тормышыңны без монда исеңә төшерсәк. Менә минем ирем ничек аңлатты, әгәр дә ул мине нык итеп катып каты кысып кочаклый икән, минем бөтен сөякләрем авыртып бетә. Бу инде мин сине яратам дигән сүз. Бу тәүлегенә бер 20 тапкыр була. Сиңа берни тренажер да кирәкми, ул сине кысып кочаклый һәм бөтен мускуллар кысылалар, тараялар. Әйе. Камерага карап мәхәббәт аңлата аласың һәм һәм гомумән теләкләреңне әйтә аласың. Хөрмәтле тамашачылар, мин сезне барыгызны да яратам. Һәм инде яратыгыз бер-берегезне, саклагыз бер-берегезне. Мәхәббәт гомерне озынайта. Изге Вәли дискотекасы дәвам итә. Без сезгә бер-бер артлы төрле җырчыларны тәкъдим итәбез. Инде менә хәзер минем дә фокус күрсәтер чиратым җитте. Ә нәрсә, Илназ Гариповка гына фокуслар белән шөгыльләнергә дигән мәллә? Шт, әпсен, тепсен, тукта әле, тукта! Әпсен, тепсен, Гарипов килеп чыксын. Тфу! Валя! Валя! Бу бу бер репетициясез эшләнде, шуңа күрә бераз нашын тоткарлыклар булды. Сәлам, Илназ. Хәерле хәерле кичләр барыгызга да. Син теге чын фокусник буларак үзеңнең сандыгың белән килдең бүген, әйме? Әйе, мин һәрвакыт үземнең сандыгым белән йөрим. Хәзер мин монда торам да, яшим дә. Минем монда күрәсең, кухнялар, бөтен нәрсә. Бүген бит гашыйклар көне, сөйләшик әле. Мәхәббәт ул сине җылытамы? Мәхәббәт күңелеңне нишләтә? Гомумән, син гашыйк булганың булдымы? Гашыйк булган булды, әйе. Ну, ничек, ничек ул күңелдә, ничек ул йөрәктә нинди хисләр кичердең? Беләсеңме, менә гашыйк булганда акча күп китә. Шуңа күрә менә шул акча күп китүдән Әйдә саныйбыз, акча күп китә беренчедән, әйме? Икенчедән, ашамыйсың. ябыгасың. Әйе. Һәм Ну, йөрәк тибеше үзгәрәме соң? Үзгәрә, әйе. Гомумән типми башлый. Типми башлый. Күзләр генә йомыла башлый. Йокламаудан. Аерылышканда син бик авыр кичердеңме моны? Бик авыр кичердем, әйе, чөнки иртәнге сәгать 4 иде ул, бик суык иде. Шул суыктан бик авыр булды. Әрмән түгел, татар ул. Сәлам, Венер. Сәлам, сәлам. Венер, син бу темага бик кереп киттек ахрысы. Әрмәннәр, татарлар темасы. Юк, ну, ошагач кая керик инде, шунда керәбез инде. Ну, монда бит. Шушы, шушы лозунг астында син үзеңнең концертларыңны да уздырасың. Әйе, менә бу әле тәүге концертны үткәрдем, татар мин дигән, әрмән түгел, татар мин дигән, әйе, татар мин дигән. Инде ул горурлык безнең өчен, минем уйлавым буенча. Шуның өчен, ну, күрсәттем бүген, мин моның хәтта бер кигәнем юк иде. Беренче тапкыр менә бүген монда килдем, әйтәм, яшьләр булса, көлке булса, көлке булсын, әйтәм, хотя бы. Син моны киеп җырлаячаксыңмы? Җырладым, әйе. Җырладың моны. Әйе, моны киеп җырладым. Башта болай борылып басып күрсәттем, аннары болай борып, болай-болай китте. Борыла-борыла биедең. Кара әле, Венера, сорыйсым килә. Ә әрмәнчә мәхәббәт, татарча мәхәббәттән нәрсәсе белән аерыла икән ул? Минем уйлавымча, мәхәббәт беркайчан да бернинди дә аерылмай. Мәхәббәт татарларда да, әрмәннәрдә дә, грузиннарда да, чувашларда, мариларда бер үк төрле. Ә үбешкәндә белән борын мешать итми микән? Юк, мешать итми, Аллага шөкер. Ана мешать итә башласа, байтырып үбешәсең. Барыгызны да яратам. Бик нык-нык яратам. Яшь башкаручы һәм дискотекада инде аның беренче генә чыгышы түгел. Ленар Яшин минем янәшәмдә. Ленар, исәнме? Исәнмесез. Ленар, беләсеңме, бүген бит гашыйклар көне, әйме? Әйдә, без хәзер камерага карап, син гашыйк булган кызларны санап чыгабыз. Ничә булган икән? Исеменме? Исемнәре белән, әйе. Сәлам әйтә, әйтә, әйдәме? Киттек, башладык. Иң беренчесе Зөлфия. Икенчесе Гөлназ. Мин түгел. Гөлназ Акалан бар әле. Ә, буталыш китте тәк. Дие. Күзәштә минем. Ленар, елама. Ленар, үтә ул. Үтә барысы да. Онытыла, вакыт барысы да дәвалый. Мин бик тиз гашык булам. Мин тиз ияләнәм кешегә. Тагын күз яше. Елама. Сүндерегез камераны. Беренче тапкыр ничә яшьтә үбештең? Беренче тапкыр ничә яшьтә үбештем? Эксклюзив, бары тик шоу без тапшыру өчен. Әйтимме, дөресен әйтимме? 16 яшьтә. 16 яшьтә бер тапкыр үбештем. Үбешү, белмим яны ул теге чын-чынлап үбешү булган микән? Ләкин безнең иреннәр Ничек өйрәнде? Кан иде. Ә, ничек өйрәнде? Ничек өйрәнде? Ничек өйрәндем? Менә име, бәлкем безне әле бер дә бер тапкыр да үбешмәгән кешеләр карыйдыр. Менә аларны ничек өйрәтәсең? Мастер-класс Илгәрәйдә ничек үбешергә? Бу әлбәттә шаяру. Ну, өйрәтү дигәннән белмим инде мин, ул теге сорауга биреп карыйсың син, әйме? Үзеңнән ничектер чыгарга тиеш, һәм инде ул процесс вакытында хисләнеп Чыкмасын лучше. Юк, теге хисләнеп, матур иттереп, телләрне Сүндерегез камераны. Изге Вәли дискотекасында катнашучы тагын бер җырчыбыз Лилия Гимадинова. Лилия, сәлам. Сәлам. Сине гашыйклар көне белән тәбриклим. Рәхмәт сине дә. Син ничә ел инде гашыйк булып яшисең үзеңнең иреңә? 7 ел официально. Һәм аңынчы тагын 2 ел. Әйт әле безгә, гашыйк булган кыз, гашыйк булмаганыннан кайсы ягы белән аерыла? Ул беренчедән күзләре гел гашыйк хисләнеп йөри. Күрәсезме? Әйе, һәрвакыт елмаеп йөри ул, һәрвакыт шат булып йөри, тормышы белән канәгать булып йөри ул. Минемчә, бәхетле кеше ул инде әлбәттә гашыйк була. Әйдә менә хәзер бәхетле күзләреңне камерага төбә дә, әйме, яраткан кешеңә мәхәббәт аңлат. Яраткан тормыш иптәшем Марат, мин сине бик каты яратам. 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 Яратам сине матур апиката. Яратам. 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 Яратам сине. Профессиональ Әбри Хабриевка бирик әле. Яратам дигән сүзне ул 72 интонациядә һәм эмоциядә әйтә белә. Әбри. Яратам, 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 яратам. Рәхмәт. Яратам. Яратам, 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 яратам. Яратам. Мин сезне бик яратам. Яратам. Яратам, яратам, яратам. Яратам, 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 мин дә бик яратам. Яратыгыз, җәмәгать. Ярату ул күңелгә дәрт өсти. Ярату безне яшәтә. Шушы урында без шоу-без тапшыруын тәмамлап куер идек, ә юк. 23 февраль белән барлык ир-атларны тәбриклибез. Бигрәк тә армиядә хезмәт итеп кайтучыларны. Мәсәлән, операторыбыз Азатны да бәйрәм белән, сезне дә бәйрәм белән котлыйбыз. Саулык, сәламәтлек сезгә, һәрвакытны безне яклап һәм саклап, чын ир-ат булып яшәгез. Без әлбәттә инде сезгә бүләкләр дә әзерләп куйдык. Азат, бир әле бүләк. Азат, Азат ул конфетлар. Азат тагын ашап бетергән. Бүгенгә шулар иде, сау булыгыз.